Дусларым, сәлам барчагызга да. Бәбәй тапмаганга ничә еллар үткән, бөтенесе дә онытылган. Хәзер инде әллә нинди заманча әйберләр бар икән, без белми торган. Менә э, Ульяннан дус кызым менә шушындый сумка җибәрде. Нәрсә икән дип ничә көн ачмый торган идем, ачып карасам, аның эчендә бәби табар өчен нәрсә генә юк, бөтенесе дә әзерләп тутырылып куелган икән. Оказывается, Ульяннан менә килде. Күрсәтим әле үзегезгә мондарак килегез. Бәби өчен бөтен-бөтен мөмкинлекләр дә бар. Бөтен кремнары. Аннан соң инде хәтта шушындый салфеткаларына хәтлек салып җибәргәннәр, дуслар. Соскалар да бар. Карагыз әле монда. Монда э, кремнар. Так, тагын карыйм әле. Монысы инде памперслар. Күп итеп. Монысы нәрсә? Аһа, монысын тапкыз. Так. Пеленкалар да салганнар монда. Так, хәтта суын да салып җибәргәннәр. В общем, менә шушындый э, бәбиләр өчен шушындый наборлар бар икән. Әниләр һәм бәбиләр өчен шундый наборлар бар икән. Кемнәр кызыксына, мин сезгә хәзер җибәрәм ссылкаларын. Кереп карагыз, э, язылыгыз һәм инде э, бәби табучы барча әниләргә уңышлар теләп калам.